ага асыпау элсонар блайсын писна сен айтагасы мен нинди талантлы булсам да синең шәвлең артында а дисең инде шәвлең астында булам иң беренчесе татарча сөйләшергә а молодец аннары әппәрең әйтергә үстәл артында ашарга Ага, молодец канагат булмасагыз Ялкын журналының редакциясының адресын беләсездер, язып җибәрсез. Аның YouTube-та барды инде адресы. Хайлыкын достар. Без ялкың жолларында конакта. Мен олым Болат менен келдик. Сөйләшеп утырабыз диләр, кайбытын нәрсә йөтеп тадылар. Әйдәгә сөйләшеп карыйк. Менә кызлар бер башка сораулар бирделәр. Бу тапшырып атала икән сораштыргалау дип. Анда инде 2 тапкыр әйтергә куштылар иде мин алла турмадым, мотор итепне. Сораштыргалауга килдек Чинер сәді үшін? Мен нәр сәді үшін? Сен барсында әйттің, бештіңді қыстыр болмай қазір. Бүтін иқтибарыңы өзіңе жәлі Алайса, Алай сәді башталды башлайсың? Мені де сен ұлырақ болға ішіңе сөз бірі. Ой, маладесі, рахмет. Мені сені бір сұрау. Кішкене шағыңнан менің білі бәйлі бір матуристалік не сені түр? Ең О, алар көбіт Туқсан бүшінші ілді біз Маскауга бардык, али аның істайліклі фотографийсі да бар. Маскау, а, Казан вокзал дейб атал айында ол Маскауды. Хамсин мини Маскау запаркына алыб бардын, шунда, ней, удав, битон, юланы білян зишарға керагиды, мен хоркап куль буйлнан йогырып киттим жили-жили. Мен шулға терени істаттам. Аннары бик матор иттириб, Сабан туйға алыб барған ид Параллель не ты, за кукунгель А, нига. Березовый рощер. Все, нашел их мотор, хатиралер. Минушин. Но Алар Кувиндин, мне Алар не сектор. алар, сурет, когда ты шепкал вам бит. Алар, мин бираминда. Ай, бир пара. Мин туаш, мин дихислер киширдин. Ай, ой, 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 әнеңі бәлінесіға үлтті мен роддомға Вишневский урам. Вишневский деп аталайынды? Ә, ек, Вишневский деп аталауын. Талстау түгіл мен? Ну, Талстау астану қысында Вишневский не? Адырсы. Ә, әнеңі еттіп қалдырдым. Өзі біз кеттік неге? Вғызға. Неде, ауылы тақпай, қамда тағы қазан жегетлерім екенінде Петрешин айыны күн ауылына кеттік спектакл өнерға. Әнеңі бәлінесіға еттіп қалдырдым. Қазір Спектакль дә битендә дә ул вакытта телефоннар юк, бу сада бездә юк. Не, кайтым да инде да nee. да Айдар байыңнарга бер капчык бәреңге, мәрхүм Айдара байыңнарга бер капчык бәреңге мин кирештем. Шәл алар гына ул кишләре, ул без инде торалар, Шунда мин кирештем 5-нче этажга и сүеләшәбез инде. Ай мәйтәм мен индерашыйда, Керб болса, булса жуарбыз. Эй, мин салтыраттым. Ташны малай. Ох, мин тагы кире Айдар абыйыннарга кердинде, инде анысымга әйтүп җөпәтерсәңгә әри дип бетмәсәңгә әри тергәндер. Керектэй жудыкбыз буны. Малай туган бит, малай туган. Нә шудык Фәридә апаң белән генә Айдар абыйынның ташлаган вакыты и. Айдар абый әйтә: "Мин әти дип тирелеп кайтсын Урны жумакта болсун, бир сөз айтпайм, но шундай вакыйга болду. Хәзер аңдан чыктым да, инде бир тапкыр шалтыраткан эми тинде. Мал айтуды дигәч, мен баш көккә тиди, тагы бир шалтыратам. Мен әйтәм нимә, ме? шулай-шулай хисматова мен әйтәм. Бәйсез, не не, мен не звон ел я. Нет, это не я был дигән була мен ди. Хәзер киттем нигә? Апаңнар тора. Абзалилов. Абзалилов да тора апаңнар, Рәмзи апаңнар хәзер авылда тора инде, мен минем сеңелкәш ул. Без витамин дәзир кау балды, кай гиттем малай, барам бір малакавоз машинасы туктады. Ул инде түңгә блә инде. Әзир ярар шунда кадәр бардым да мен, Түңдә ул шулай толай туракка керем, җырлап керем. Э, не дип. Сарман әй, сарман әй дип серлап керем түңдә. Алмапаң ишетте терездән иштләр күрәсендә. "Ә бу җырлама, хат ул нидән кудрасын, Йок майдан шылма ярар аштылар кирдик тағы. хәзер не тағы болда шуды инде малае бит инде малае тигесе менсе анда да әзерәк җырлап маташтым инде дә ярар анар тавыштым кайтырга кирәк хәзер чыктым да тагы урамда сормоной алмабан тагы нидән кычкыра фуртүскдән абы зинхөр кудреттасын тулы итәрәк тансир хәрҗәрламады мине истәле булдым шушы халына җырларлык

Малайын өзіңе шаған дей, ненде есім құшабыз, мен инде театрда қазан сөлгесінде Ильяс, зәңгер сәлді бұлат. Бұлат құшабыз мұ, Ильяс құшабыз мұ? Мен Ильяс дегені сізіп, бұлат дей құшабыз дейп, кері кәғазінімін кірдім, мәне шыннан бұлат бұлып қалдың. Бұл зәңгер сәлдегі бұлат, шыннан бұлат, шыннан бұлат. Шылайы мұны. Мен сені сонғы тапқырыны ешін мақтадым екен.

нитеп шағыштыр болмай. Килелер, мұна мұны би алдырга керек дей. Балалар айты, айтық, булат айтсын дей. Мұна анда танық маңда түгәлләйін дей, фигуралы Анда түгінерге де қарай, мена да қарай енді. Олым ақша жоқ бейді дегеш, кеттелер ебірде таушыламайлар. Менің көргенім бар шынды балаларыны, мұна анда әнкәсі айты, әнді әтесі айты, ақша жоқ дегесі шушында кейбіттәу Тэгэр айп ақырып жылый, ани та болмай. Аллаға шыкир, мин бағаларыма рәхмәтле Алар мені біркашандан дай болмадылар. Олдыма? Ярдасы ясаса? Так, мен сені га бирамын сурага айми? Хэ-хэ, сені айтірсі гэнди. Менім холкамда нәр сән өзгәртір айдан, олум? Дәти, мен айнда ұлтыз ішкәш, гэмэн? Егэ? Сенім

керек мен жерінде. А керек жерде сен қаушап қаласың, мына шулғын айды, ол кемшілік түгіл, ол хар кіші баласына ни қасай бірей. Қасай бірей. бик Не ақыр? Жоқ, бұл мен бастадым, оқи бастадым, Мен жауымда білемін, яры. Так. Ну, сіндерсе жауап бітті. Жауап берсің енді. Мин беренче тапкыр гашык булган кызны хәтерлисеңме? Син беренче тапкыр гашык булган кыз. Ул Әгәр җалгышмасам, ул Ленинградта яши торган кыз булырга тиеш, дөрес булса, узган гасырдан. Әйе, әм бак башка бүтәннән хәтерләмим, потому что син аның белән шурашып җирдең монда, ул бик тәртипле кызы, әйтәгәнең онда тунда иткеникән кайтырга дәва нисеме или дәват исеме или анда кеме ул синнән үҗе сагать 11 5 минутка 1 минутка да калмый, онда ул үлләрендә буларга тиеш мә, шуны гына хатерлим, бу таны хатırlмый. Өзең әйтәп кара, шу дөрес. Дөрес да. Отличный, Так, менем кейф юклыгым миш иң английисен. Би дэгіннэн көрініп тарабидин ды? Син нит, а? Син суроу, муна-муна-муна-муна. Бараха. Аха. Укдышылар сені менім ішін сілтәлийді ма? Йоп, мен өзім атаналар зейлысына бір бардым да бөтен бармадым. Укдышыларының кисілтәвілэрің білмейм. Нейшин бармадым диганга, Мектепта бит инде мен класслар ішін әйберләр жиялар, атик, анда пердә алырга, дифәленгә ремонт кирәк дип тегесе ди. Ә телевизордан әйтәп торалар, жиярға тиеш түгелләр дип. Анда инде аларның ата-аналарының не е бар икән нәрсәсе, советы тегесе моны шунда сөйләшергә. Мен сразу әзерәк шулай туры җиргә башлая ди инде, ә ни әйтә яның буны туры җирмә башлая Мен турдым да айттым. Айтам телевизордан айтып тұралар оқша жимасқа, сіз мұнда пәрдалырға оқша керек деп айтасын. Нәсе бұл айынды бұл? Бұтын үсі, конечно, атаналар менің тауыш енді сұбыған алла. Әзіректігі не болса, күңілеме жарамай тұрған сұрау болса, менің регистр сұразы көтеріліп кете. Булар бұтын үсі карадылар да, әмейтен нәрсе қарайсыз, бұтын үсі айтып тұралар, неше болай. Әгер жиясыз екен, жиясыз. Жұрнансың менің атаналар бармадым.

Идә бит инде акчалар җиттеп бетмийт дигесе, миңсы, фәлән кирәк, ваян кирәк, анда регистрлы ваян кирәк дигесе, кирәк бусы, кирәк. Газир бу бір ишеткәндә бер нигә кергән бу? Бер компанияга кирип киткән. Секти дип бергәрак әйтә генә булган калбу, сектик бик. Газир безнең малай юк та, юк. Кай без менән мәктәбез. Минә ди, үзем инде ашланам, бик катык кычкырам, мин бик катык нәисәсәгә кирәк, кем куштысың әф, анда барырга кемсе. Менә ди үзегез әйтәсез, "Сез оохшаш юк" ди әйтәсез ди. Бу инде гаиләгә оохшашлар өчен тиге нигә компаниягә киреп киткән. Ул компания булды. Ул белмим, белмим, шундый әйбер булды. Анда белән Теге официально түгел инде ул нәрсәле ул официально эшләдегезме соң сез ул барманчыкта? Конечно, инде ул дәүләт ансамбле. Жок, дәүләт ансамбле икән, но ол әлсин укыдым ул вакытта. Ул официально ул бар бер трудовой книжка. Менә бит инде хәр эшләү стажда инде әти. Ну ладно, Алла сага гафу без теге нәстәгә тоткан түгел, но күчтәнәчләр алып кайткан ине. Ау сектны мин. Ярый. Так, син

Синин көңүлүн бикмичке. Мына ушул сифатын бигиш үчүн ки син эмне? Табигый. Мына ушул сифат чүнки бүгүнкү күндө э бу сифатлар сирек көрүнө кишиде. Сини менен менин дусларымда да яратаны. Тиги жер шегитлер да сенин менен суклана, между прочим. Вот, шуңа көрө бар сифатларың сенин яратырлык. Жерши жигиттердин компаниясын айттым деп. ул премьер Туркмен инде мен. Уфа қаласынан дусларым менім. Так. Так, нуқы. Күле башта. Бу башта оқып шығасың ба деген сұрауны. Мен кызлар билан жүргенде, уф, бу кызга үйленегіне көрмесін дип ойлаған шақларың болды ма? Йоқ, ол менде шағым болмады. Э, бұл нәрсе деп айтасың. Мен өзім Армиядан кайткач та үйленәм дигәнем үйләне булмады. Булмады дип те кыз чыкмады инде миңа нәрсә кадер. Мен үйләнә алмадым, ул айт кайткач та инде ул 20 яшта кайттым мин. И аннан соң әле 7 ел, 7 ел йөрәгә тур килде, 27 дә генә бу кыз белән җирсин, бу кыз белән җирмәсин дип әйтмим, ул

Синин сурал. То, мунда инде мин каниш. Агар баянчи болмасан кем болар идим диген сурал. Мин инде бик киялланган идим бит инде кишкин вакта лётчик болар. Айе айе, мин да шулай дивет начин. Лётчик боларга киялланган идим, белмим. Селаматлик ягынан уткарлар идим икан мине юк Но миним бирга садикка юрган Айрат исемле малай бар иди. Вот ул бүгүнкү күндө лётчик сөнг, бәлки лючик булмасаң да шунда авиация интересендә җиргән бурынгы захиялым булган. Ул җәр тиз булайды миндә, театр артисты. Бәлки да. Бәлки ул да мине күтәләр генә шул процессы. Ә, баянчы булуында сәбәпше си гармунда уйнаган кешеләрне яратам, үзем генә белмәде. Ал вот, вот. Менә шулайдергә керәк. Ә я шулай дим, аны нәрсәгә? Үзем 6

Берсендә инде машиналар әз йөри, берсендә күбрәк йөри. Килеп керә без әйме? Менә класска инде. ой, булат. Мынысы да күле, тигесе дә күле. И уйнап та җибәрәләр. Мин әйтәм, Любов Семен, ну как это? Ну вот так аж хат так получается ди. Асада педагогика. Педагогика. Шуңа күрә инде безнең нче мәктәп,

Мейтам, кирсен сын, барды, кирдибу, анда да айбад оқиды, ней, нарсали, қызыл дипломыға батырды. Аннан тағы аралашып тұралар, любов семамны тексиріп тұрайын, айнда өзіну оқушысы болғаштыр. Индады кирсен консерваторига. Сон мейтам кирсен сын, айнда мен нарсали, баршы түгіл, кирсен

Улыгыз әйбәт, улыгыз әйбәт ди. Мин әйтә мин яхшы әйбәт булсын, тиген итмәсен генә, йолдызланмасын гына дип әйтәм. Шул гына. Бу кеше силидә, сили кемнең шираты ни? Хәзер синеке. Точно. Әйе, баянчы булыр ким булыр инде. Мин кара шираты да белмим. Эй, Алла. Сон Мин япмадым. ул кешегә? Давай. кеше әйтерләр. Ой.

Аңа қадар бір концерт болды. Аңа қадар концерт болды. Э, Болат Виктор шып жүр дейін демін, Расс ансамблі белән сөйләшип, репетициялар ясып. И менә бүген siz монда 3 камерага төшерәсез. Болат әйтә, әйдә ди әти. Нигә чирып калдырабыз? Истеликке. Истеликке булады. Әй, мәйтәм ярары ни нәрсә кирәге инде ул шунда берәрәк тиге ни ярак бахаслашкан ик. Син нәрсә инде фәлән

Мында ойлап та шығар бұл. Мен шулай деп жазамын, мен. Мен сенің турада білмеген бір факт айтты. Мен білмеймін атай. Андай факт бар ма екен, жоқ ма екен? Вот валлахи сенің бүтін неңді біліп тұрамын де, но бір факт нәрсе білмеген факт. Білмеген факт жоқ, но біз вот бұл дүйгейлерде аралашып жасаймыз. Сөйлесеміз, нетеміз. Но нәрсені бір-бірімізге айтамыз. О, әйтмәгән иң әле моны, менә булай икән, булай икән дип, менә шул. Минем театр артисты булуымны теләгән идеңме? Монда теләр идеңме дип? Мм. Теләгән идеңме? Ну Безнең теләгән булыр идеңме? Вот моны шулай. Безнең мәрхүм Марселявый үзенең баласы булмаса да балаларын бик ярата иде. Балалары гызны алып килегез, менә шушы театрда театрның атмосферасын, театрның сулышын карабулсынлар билеп үстәнләр шуннан кемдер кемнеңдер баласы театрда кала кемнеңдер баласы башка җиргә китә сәнгать дөньясына китә мин бит инде сине дә 3 яшын тулга чык нидә чыктың нәрсәле сутуындасы гәндә шутывында чыгырганыма чыкканы бер бетәм теге суанасының баалары булып чыкканы дигәндә 11 бала шуңа күрә кириб китсән кириб киткан булыр инде мин эшләптırmын сине Ну анда қазір де артист болса, артиста болған болар еді деп әйтелер енді. Мен олай конкуренция зор болар еді анда. Искендар Рабу Хайруллин анда. Мен де кірсем, артист болуымды. Ну мен әй сен артист бит, музыкант, артист шуға көре. Мен сені сәнгат дүниесінде бар бір мына музыкант етіп көрдім. Уйнасын ей дедім, неттім, әбілай театрға кіріп кетсен, кіріп кеткен болар еді. Мен онда сен бит әти ошылышқа кірем, театр ошылышына деп айтмадың.

Табасың енді. Ей сүйлә, сен сүйләргә тиесең дә Мин түгел. Син табасың мин табам. Икебез дә. Юк, мин мин күбрәк таба алмыйм инде әти. Амал әди Семид баянчы, аның гармончы, гармончының буыннары саны мәхәббәт дип әйтә. Шулай ә. син бит инде. Син артист Син Татарстанның халык артисты мәҗбүр Так, дә

Так, ммм... Ати, сінин кишкене шақтаға кушаматын нен дейді? Уну, би кишкене шақтауг болмағандрай нь, нү кишкене шақтаға кушаматын үгізій мейнім. Мейн шин дейсан, нь ойн, мүнда тиге театрда дайм Марсилавий, ваннар үгіз кейм дейм дейм Ол инде димәк гастролга, э, әлкегә гастроллар белән баргач бу. Йоқ, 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 йоқ. Ақай мен. Ол кушамат, ну маршлаб яны үзе, үзе чыгарды. Аха. Ни. инде үгез дигән кушамат ни өчен менә элек идән астында бәрәнге язга таба. Урай яйме. Шуны бер шиелек. Менә мин күршеләргә кирдем. Күршеле сахаба байларга, Залиф апаларга. Анда Аларның балалары Илмир белән бергә укый идек. Без анда тагы бар. Менә шунда кирдек. Бәрәнге идан астында бәрәнге үрчеп да. Мин шуннан җырлап җибәрдем инде. Тигәндә ни итәм инде идан астында тавыш ин каты Анда инде Сахаб абыймы күмдер әйтә, шунда малаймы берсе кем анда анда идан астында үгез кебе шуннан үгез дигән Тә, әйттең дә. Менә мин

асипау. Онар бұлайсын пейсінда, сен әдір асын. Манысын үйрәтті Мәликенің әнесі. Мәлике, жерші Мәлике бар мұ? Мәликенің әнесі Савантойна барған екті, біне шылай-шылай. Ой, мәйтем, ұшы қышыта Савантойна мүтінде үшіләге шақша берігәтті үшілә. Міне дей, бұлай етігіз дей, ұшыны Ит театрда бүтін кеше қазір шуш бау, нетсе, бүтін қорады, ұшы қышытқа шақша келейкен әсқа

Әйтек, матур иттіріп кавушалар екен, бір-бірсін аңнап саннап тұрсыннар да, екі яқтан да әтилеріне де, әнилеріне де құрмат етіп тұрсыннар. Шул вақытта ешеу дәрі була, бола, мұна шәлі олында менім қатынымның күршілері әхмет табилар бар, әйме? Аларның енді үш баласы, екісі айырым тұра, бірсі мұна шығып кеткен болалар башта, айырылып. Ана кері қойталар, Нишлеп, инде тигилде күршилер икән, нәрсә кире кайттыгызны? Айыр, юк, килен әйтә ди. Әйтә ди әйткән шулай ди. Әтиәни сездән башка яшәү күңелсез ди. Менә элек бит инде төпшек балаларын әтиәнине карый дип, татар халык йыласы буенча шулай калдырганнар, әтиәнин дә янында турып калган. Хәзер инде бүтән кеше айырым торырга тырыша. Шуңа күрә айырым торасызмы? Бергә кушылып торасызмы анда әтиәни белән, әмма дә У юзегезенн бер-бирегезен хурмат итеп, һәм дә ике яктан да әтианине хурмат итеп, туганнар белән аралашып яшергә, насиб болса, шул вакытта сеңа шундыйрак кишеллек синдә шулай яшергән насый бит син. Әйтигләр менә шаккатырлык. Анда инде хәзер ике валары тағы оныклары шунда үсе. Мендә шунда торалар. Рәхәтләр мин шаккатам. Нөвик мотор. Так, әе мотор яшерләр дә. Һай артист булу авырмы Син күбрәк бүлнеләр инде. Мин мин бар һәр хальдә мин ниндидер рәвештә, нинди талантлы булсам да, синең шаулең артында. Аа, дисең генә. Шаулең астында буламын, ишегән. Юк, мин ниндидер рәвештә. Анылган артист булу авыртук илгәр дә кишә син ярата икән. Әйтик менә бу инде анекдот кебек инде була. Кышбабай дийеп тәбеләләр, әйтерләр, кишләр, Әйтәләр, Әсхат абый біз Акбайны қарап өстік біт дейлер. Дәжі бір тойда шылай той алып тур тұр келгенде, кішілерін кірті бұтырттым, мәжіліс башланды, қайып қол шаптырып, ешілерін қаршы алабыз. Ешілер кірді, кия отырды, кәләш отыр мұйғына. Қазір аптырап калдым, мейтен отыр біз кәнім, бұхамын мен оқарап тұра. Мен енді ойлайым, мейтен бірі нәрсе болды мейкен, менде бірі нәрсе бар мейкен деп.

Анар тэгіндэ яшыра келин даш айтэй? Бу бит тэгінний? Артистлар біля гуляйт тэтраган, калхусы рэйсі бид бу? Ага, аңнашылды, китам деймадам. Игэ ансы китам деймадам бу. Хазир тағы бірсі хуар айтэй? Ниша бол болсан инди? Бу бит яламаяқлы қыздын атиси? Ни белән дигән әйбат моҗик, әйбат моҗик, сонда гы янындагы моҗик әйтә. Менде моҗик булса дим, моҗик төгел бузау өйндә булды. Менә шундый ни белән танылып сөйлене, Аллаһка шөкер. Бек рәхәт танылган булу. Инде бит инде телевизор бөтен җиргә танытты, Акбаендә танытты, башқасында танытты. Бөтенесе телевидениега бик зур рәхмәт. Менәгә хәзер сез чурабыз дисегез, YouTube-та, YouTubeны инде көп білерлер бұлар, нәрсе екен бұлар, екеуін ішлеп жүрейлер екен дейерлер енді. Солай шығар бұлар. Сол, Қай вақытта нашар ғазетлерінің көрмесіндер. Бүйт, дүния бұға шытырлық әл бұла. Дүр даяқлы ғат табына. Міне, әлі біз испирантыда тұрғанда, ауылдағы әнекеш, біз бір Янигә шагамын. Инде безнең 3 никеш, мен 1-нче бирси мәрхүм булды, мен 3-нче никеш Гусман исемен авылда тора. Ул инде хәзердә әнигә тортымыра. И бездән чыгып баралар булар кунактансын. Э нидә Павлюхына станвуксында инде дә тиге магазин бар бит әле шунда элек әйберләр саталар икешер. Хәзер инде не шунда күрәләр булар да кара кара теге энекә чыгып барайын азрак калып калам бит инде нигә китеп баралар булар авылга кара кара теге артист ичкән ичкән хатын әйтә ди бар барып әйт ол ул түгел мин аның энесе дип әйт дип әйтә ди хатыны менә хәлдә булган шуңа күрә әллә ни авыр түгел әммә дә теге кай вакытта бит инде әйтәм бит дүртаяклы атта бына төрле хәлләр булганда бәлки гафу итәрләр Әдән баласы бит инде килгәнне җылмайып татмый, ашуда килгән чагыбы була, кайфидә киткән чагыбы була торгандыр. Эх, шул рольны башкарып булмады дип көңелендә калган рольләр бармы? Хәзер инде юк. Айлек бар и. Мәсәлән. Әйт инде, әйт инде нәрсә сумнары. Юк, кирәкми. Нишлип. Ә театрда тагы шушырга. Ә әйсе әйдем бу Шаукат Абай Бектимировна, Альмандар ролинен танып айру шаны танытқан рол, нендейдер рауста, шынды бір клише да ішлеген енді. Мені Альмандар қортымен шынды болырға тиешті. Ол көп нелер үшін үрінек. Мені сен шыл роліні башқар рейдің ма? тәкъдим итсәләр. Мәсәлән, менә шушы хыялы, ул хыял тормыш кашмады, хәзер инде мин картайды. Аңладыңмы? Менә әйтмичә торган им син инде бүтән тиге. Хазый-хазый чыкрадан казып чыгардың, молодец. Шушыларга хыялланган им, бүтән кеше әйтә торган и сиңа бара бу, сиңа бара дип. күрмәгәннәрдер. Әле бар бер театрда, Камал театрында әлмәндәрне куярга җыенмыйлар. Бәлки куярлар. Аны барып куярга кирәк. Менә мин нидә Куршак театрында Ильгиз Зайниев куйды Куршаклар белән. Шул кадәр рәхәт булды. Бер урашууга, бер мәҗлескә баргач, менә ди хаман сөриләр хаман әлмәндәр бит көңелгә ятыш халыганы бик зор ата. Менә нишләп куймиңнар, нишләп куймиңнар? Әйтәм, мәксадер куймиңнар әле. Шәүкәтавын тыңлавытмаганмы дип әйтеррмәйтәм, шулай-бай. Ни. Әгәр барасыгыз килсә, мин даҗә реклама ясым, менә әйтәм, Куршак театрына барыгыз, балаларыгызны да барыгыз, үзегез рехатланып кайтырсыз. Бирә мин карадым уныкларымда барам Алла бир сә шул кадәр рәхәт балаларыңда алып барырсың дип алып барам. Балаларына керек нәрсәле э-э шундый Дожер Әлмәндәрнең уйнаган курчак Шәүкәтавының интонациясына кадәр шундый нитеп тапкан Шуктив дигән артист уни шул кадәр менә күңелгә җытып, согынылган Әлбәттә, күз алдында Шәүкәт агы быгына булса да, бар бер сагынган, бөтен нәрсә күз алдында, битенбезнең театрда ул көкмә барды. Э, мин анда Рабошиев булып тәшләдем, э, сахначысы булып тәшләдем. Шуңа күрә, күз алдында бөтен нәрсә и, ул кадәр көнгәнле булды, рәхәтләнеп кайтып менә шу. яхшы шундый павышетерный. А, иә. Анда бөтен нәрсә. А,

Сөйләшәбез татарча, татарша керек, дибез. Гаиләдә татарша сөйләшергә кирәк. Мин балалар алар урыс телен кичкене чакта бүтән нәрсәне бала шак сиңдирә. Менә без әби бабайлар белән үстек. Аллага шүкр, минем балаларым да әби бабайлар белән үстеләр. Алар иң бәхетле балалар дип уйлыйм мин. Ни өчен дисәгез? бабайлар бит инде алар балаларын тәртипкә итагатьле булырга, улымнан башыннан сыйпый, дуа укый. Менә шуннан Киреп кала ул. Бүтүр нәрсәгә шуннардан Әби-бабайдан йөрәленәләр. Шуңа күрә алар бәхетле дим Әби-бабай белән үскән балалар. Шуңа насый мен инде татарша рус сөйләшү мәсьәләсенә килгәндә. Рус тилен сраз балалар бакчасында йөрәнип қайталар кайталарда рус сөйләшәләр. Мин дәшмим. Булар китәләр әниләре янына. Әтине исләп сөйләшми ул. И килелер татарша сөйлешеләр. Мен минем тәрбиям шушы ел. Алай булмады инде. Шулай шулай. Аннан соң мин балаларны өзем үйрәттем нигә шигырьләргә менә күкрәккә утыртайм. Тукайның бүтән шигырьләрен, башка шигырьләрне шулай үйрәтә торган идем. Безнең нинди охшаш якларыбыз бар әти? Безнең охшаш якларыбыз. Якларыбыз. Ну, ты тис кызып китәбез икебездә. Икебездә тис кызабыз. Угу.